Xayrli kun Татарстан, xayrli kun, hürmetli televizor qarovchilar. Bugun 6 dekabr, dushanba. Men Eliza Ahmedjonova ham topshiruvimizning ijod turkumi barig'izga da foydali otna, ko'tarinki kayf tilab qolamiz. Bugungi kun tariqa nindi voqealar bilan kirib qolgan shul turida qisqacha bo'lar. Bugun Rossiyada narkotiklarning aylanishini kontrolda tutuvchi bo'likning borliqqa kelgan kuni. Narkotiklarga qarshi kurashni butun illarda olib bora. Shulay bu ülkede salomatlik saqlov organlari, bilim beru sistemasi, madaniyat uyushmalarida qatnasha. yılның 6 dekabrında Rossiyada davlat birlishi orqasida taxtga imperatriца Yelizaveta o'tira. Әтисе Петр birinchi traditsiyalarini davom etib podshabika il bilan 20 yil idora etdi. 6 dekabr mikrodolqinli mishning tug'an kuni. Naq shu kunni әлеге joylanmaga patent alına. Bugungi kunda vaqtni sarf etmas uchun qo'llana turgan mikrodolqinli mish har bir oilada da bor deyarli. Rizqni жылта turgan joylanmaning birinchisi 1947 yilda o'q Amerikada chiqqan bo'lar. Bugün ekranlar yanına selametliklerine bir taraf olmayan tomoshachilarni chaqirasimiz kela. Studiyamızның qonaqlari, ekspert tabiplar bilan koronavirus hamaning ziyani turunda, ayrim alganda qon tomirlari aurulari bilan beyliligi turunda söz alib borarmiz. Bugün bizde qonaqda varikoza net Nalinskoy klinikasының tabiplari, ayda baruvchi xirurg-flebolog Arsen Maratovich Asmendiyarov ham xirurg-flebolog Elmira Venerovna Yanbarisova. Xayrli kun, isamisiz, muhtaram qonaqlarimiz. Xayrli kun. Xayrli kun, isamisiz. Şunu da aytib ketasiz ki, hurmatli tomoshachilar, bugun studiyamizda telefonda ishli sizdan so'rovlar kutamiz. Koronavirusning kishi organizmga ko'p turli ziyon keltiruvi bo'yida har birimizga da ma'lum. Shul hisobdan qon tomirlarining yalqinsuvida keltirib chiqara. Varikoz bilan shuning bilan beylimi, varikoz avruvi narsa ul shul turida aytib ketsangiz edi. Varikoz деген шер ол біздің қан тамырының структурасын қаратырған состояние былайында. Ол аяқ проблема ғана түгел, ләкин ең көбісі шақта аяқта бірінші білеміз, ең көп нагрузка бұсыға түші. Һәм бұлай дүния бойынша 50% популяцияда біліне тұрған шер енді бұл. Аны бұлай көз белән дә күреп була бит инде шулай бит. Көп шақта аяқта дидегез, бұл қан тамырларының киңәйеп китүе, толып, шишеп торуы. Әйе, дұрыс. Әмінә диагнозны қояр үшін нинди анализлар тапшырырга керек? Ул бірінші анализны үткәрер өчен үзегездә бар микән, юк микән дип белер өчен табиб булу артык кирәкми ул. Үз күзегез белән аягыгызга карап белергә була, бармы юкмы икәнен, кинәгән кан тамырлар күрсәгез. Кич вакыт белән шишсә, аякның мышцаларын кыскан вакытлар була, яме йоклаган вакытны. Ул берәр симптомлары булса, уйларга була, беренче диагноз үзегезгә куя аласыз. Тулы диагноз куеп була, УЗИ үтсәкне. Қан анализларын тапшырырга кирәкме бу очракта? Қан анализлар яғы варикоз деген диагноз қойғанда бик артык кирәк түгел. Асын уже дәвалауга әзерләнгән вакытны карарга кирәк. Булай иңгелек анан башламыйбыз. Менә УЗИны узганда авыручы нинди дә булса әзерләнү үтәргә тиешме? Юк. Табибка килеп диагностиканы үтәргә кирәк. Махсус әзерләнүләр кирәк. Юк, бер нәрсә дә кирәк. Бер зыяны юк, противопоказательный нәрсәләр. Ультразвукка юк. Менә без варикоз гына дип әйтәбез. Шул ук вакытта кылакта безнең тромбоз дигән диагнозда еш ишетергә була шулай бит. Тромбоз белән варикоз арасында нинди айырмалар бар? Варикоз ул шир, тромбоз осложнение с варикозның. Варикозның катлауланып китүе булып чыга инде. Конечно. Шалтырату бар дип хәбәр итәләр безгә. Алло, исәмисез? Без сезне тыңлыйбыз. Алло, исәнмесез? Исәмиз, каян шалтыратасыз? Лариса Маликова була иде. Тыңлыйбыз сезне, Лариса. Мин бик каты ковид белән авырып яттым. Хәзер кан тамырларым бик борчый башлады. Менә ковидтан авыручыларга ниндидер шушы кан тамырларына файдасы, ниндидер ярдәм буламы ул, ниндидер дәвалар каралганмы?
Менә коронавирус белән бәйле микән дип сорамакчы буладыр инде бу тамашачы. Коронавирус үзе безнең кан тамырларының стенкаларын кыра. Шуңа күрә варикоз булмаган кешеләрдә дә кан тамырлары белән ширләр башлануы бар инде. Шуңа күрә иң элек флебологка килергә кирәк була. Диагностика үткәндән соң дәваларга була инде. Болай күрмәй генә бер нәрсәдә әйтеп булмый, төрле формалар булуы бар. Сезнең үз дәвалавыгыз дөрес булуы икеле, төрле варикоз формада, төрле состояниеларда лечениесе үзгәреп тора. Шуңа күрә булышуы яки начарга китерү әйтеп булмый булай гына. Шунысы кызыклы, сезнең клиникада абонемент дигән нәрсә эшләп килә. Маңа нәрсәләр керәләр? Менә мәсәлән, мин пациент буларак сезнең клиникага килдем ди тикшерүләр узыр өчен. Эшне нәрсәдән башлыйбыз? Башта флебологка первичный приемга керергә кирәк була. Флеболог сезнең аякларны тикшерә, УЗИ ясай. Шуннан диагноз куя, шуннан инде назначать нинди лечение үтәсез. Нинди дәвалануны үтәсез. Операция, склеротерапия. Шуннан операция бу абонементка керә. Операция, лазерная операция, венаны ябу. Операция алдыннан анализлар бирелә, шул абонементка керә. Ул анализларны безнең терапевт тикшерә. Анализлар әйбәт булса, терапевт рөхсәтен биреп, шуннан керәсез операцияга. Операция алдыннан оек сайлана, чөнки ул оекны 5 атна киеп йөрергә кирәк булачак. Бу оек тоже абонементка керә. Тулы результаты булыр өчен ярты ел эчендә тикшереп торабыз. Дәвалау формаларыбыз күп. Ул лазер, склеротерапия дигән дәвалау формалары бар инде. Берсе дә госпиталь формада үтмәй, ярты сәгатьтә төзәлеп куя. Шуңа күрә курыкырга кирәкмәй. Осложненияларын көтәргә кирәкмәй, аны төзәтергә кирәк инде. Кайбер яшь кызларның безнең иң элек матурлык Эстетика борчый. Тышкы ягы буны борчый инде. Шуңа күрә андый чакта косметик лечениены да үткәрәбез. Сетка звезда телләрендә има безнең ниләр, центлар клубы белән. Аларны да бетерәбез, шулай ук абонементка кергән. Кертәбез. Бүгенге көндә барыбызда борчыган сорау, варикоз һәм тромбоз булганда прививка ясарга мөмкинме? Ясарга кирәкме, буламы? Бу сорауга җавап бирә аласызмы? Варикоз булган вакытны ясарга ярый, ләкин тромбозга кадәр җитсә, тромбоз булган вакытны вакцинация үтәргә ярамый. Үз терапевтыгыз да 3 айга отвод бирә. Медотвод бирелә, димәк? Медотвод бирелә. Һәм Кергәнчә кадәр. Бары дәваларга кирәк инде я башта тромбоз кидергән состояниене, тромбозны үзен дәвалыйбыз. Соңыннан гына төзәлгәч тулысы белән вакцинация үтәбез. Безнең Кытай табиблар ягы башлангач информация бирделәр. 20% пациентларның коронавирус арткада тромбозлар беленде. Һәм шул 20%лардан 40% үлүгә китерде. Тромбоз арткада. Шуңа күрә бик куркыныч эш инде. Ләкин сезнең варикоз булмаган веналарда да беленә ул. Андый хәлләр була, булуы артык. Ләкин варикоз белән ширләгән кешеләрнең тапкыр күбәя инде. Безгә кабат шалтыраталар. Тыңлап китәбез тамашачыбызны. Хәерле көн, исәнмесез, каян шалтыратасыз? Исемегез кем? Исәнмесез, Илза, мин Миләүшә булам. Гомер буе дибеттә эшләдем. Менә 40 елдан артык дип әйтсәк тә була инде. Аякларым бик сызлый иде. Менә сезгә килгән табиблар миңа бераз киңәш бирмәс микән? Эш җирендә гел әйтәләр инде, менә варикоз булган кешегә сөлек куйдырырга кирәк ди. Менә мин икеләнеп торам әле. Менә шушы Арсен әфәнде һәм Илмира ханым миңа җавап бирсәләр, бик рәхмәтле булыр идем. Сөлек куйдыру файдалымы ул варикоздан? Бик зур рәхмәт сезгә соравыгыз өчен. Шулай итеп, сөлек файдалы микән? Бу дәвалану дөрес түгел. Чөнки кан
кан тамыры киңәйгәнне пиявка берничек тә Бетерә алмый? бетерә алмый. Бу дөрес Бу солны кулланырга тәкъдим итмисез. Юк. Утыра торган эшләр, басып тора торган эштә кешеләрнең кан тамырлары киңәеп китә, застой барлыкка килә. Кан тамырында шуңа күрә бераз йөреп алырга кирәк була һәм аякны аякка куеп утыру начар. Бу авыруларның дәвалану усуллары нинди? Ягъни, мәсәлән, идә үз-үзеңә диагноз куя алган очракта төрле мазь, кремнар белән кулланып кына буламы? Бу булай дөрес булмый. Махсус флеболка килергә, үзи үтәргә махсус. Үз-үзеңне дәвалау белән димәк шөгыльләнергә кирәк түгел. Алай ярамый итәргә. Чөнки осложнениялары бик начар. Кан тамырлары авыруларының килеп чыгу сәбәпләре. Каян килеп чыгалар алар? Төрле факторлар бар инде. Иң башкасы генетик фактор инде ул. Гаиләгездә әти, яни дә картәтидә берсендә беленсә, сезгә дә игътибарлы булырга кирәк була инде. Йөкле хатыннар тикшерелеп торырга тиеш, чөнки белок җитмәсә организмда баланың үскән вакытта варикоз барлыкка килергә мөмкин. Профилактика чаралары бармы менә бу авырулардан саклану чаралары? Әйе, була инде. Ул әйткәнчә беренче башка факторын бер нәрсә рәкындыра алмыйсыз инде. Булса була инде ул. Ләкин үзегезне саклая аласыз. Күбрәк йөрергә тырышырга кирәк инде. Һәр барыбыз да аз йөрибез, күбрәк утырабыз, я басып торабыз. Соңыннан күп иттереп су эчәргә кирәк. Җитәрлек булырга тиеш. Адекват физик. Һәрбер кешенең үз нормасы инде ул. Әйтеп булмый булай. Менә сезгә 2 литр. Җитә миңаймы, мәсәлән, аңлашыла. Лоял итеп булмый. Менә Илмир ханымга җитәме? Җитә алады. Литр ярым. Иң башкасы җитәрлек физик активность булырга тиеш. Бүгенге тема тамашачыларда бик күп кызыксыну уята, безгә һаман шалтыратып торалар. Әйдәгез тагын бер шалтыратуны тыңлап китик әле. Алло, исәнмесез? Хәерле көн, тыңлыйбыз сезне. Исәнмесез? Исәнмесез. Нәфис исемле булам, үзем Түбән Камадан, 25 яшь. Мин бер спорт белән шөгыльләндем. Шуңа күрә менә соңгы вакытта ничектер аякларым шешенә башлады. Чик дәвалату икән, кемгә мөрәҗәгать итәргә икән? Рәхмәт сезгә бик зур. Рәхим итегез, җавап. Сезгә флеболка килергә кирәк була. Тулысы белән тикшеренеп һәм дәвалау формасын сайларга кирәк була инде. Теләксә кайсы спорт белән шөгыльләнергә ярамый варикоз булганда, шуңа күрә флеболка килергә кирәк. Тикшеренеп торырга кирәк һәр вакытта. Шуннан дәваланырга, шуннан гына спорт белән заниматься итәргә ярый. Менә яшькә килгәндә, шундый сездә статистика бармы? Күбрәк яшьләр авырулармы, өлкәннәрме? Беренче симптомлар яшь вакытны юк беленә башлый ул. Кая кеше 14 яшьтән сизә башлый. Безгә килгән кешеләрдән әйме пациентларда. Хатын кызның беленә бала тапканнан соң, ир кешеләрнең 30-40 яшьләргә иңгелек авыр эштә эшләгән ир кешеләрнең инде. Һәм 60 яшьтән соң гомер бераз җиңеләя ул. Пенсия вакытына чыкканнан соң күбесе кешенең ул вакытта бер нәрсә дә ягы чирләр килеп чыкмый инде уже. Борчымый. Борчымый. Хөрмәтле кунакларыбыз, бүген килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Һәм инде менә шушы минутта безне карап утыручы тамашачыларга нинди теләкләрегезне җиткерер идегез? Үзегезне саклап торыгыз, яратырга кирәк һәм вакытында дәваланып торырга кирәк инде. Сәламәт булыгыз, ширләмәгез. Тикшеренеп торыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Барыгызга да сәламәтлек теләп, дәвам итәбез. Шушы көннәрдә инвалидлар декадасы башланып китте. Тормыш сынаулары каршында югалып калмыйча, мөмкинлекләре шикләнгән булса да, алар тулы канлы тормыш белән яшәргә тырышалар. Озак еллар буе Казанда сукырлар өчен аудио китаплар белән бай булган китапханә эшләп килә. Сукырлар китапханәсе фондларында 300 меңнән артык китап исәпләнә һәм ел саен 4 меңгә якын кешегә хезмәт күрсәтелә. Биредә уңайлы шартлар тудыру юлы белән үз укучыларын иҗтимагый социаль тормышта катнаштыруга өстенлек бирелә.
Біз концерт алып барып үткәрәбез. Анар безнең биленгән ул соңрак казина булыр. Интеллектуальный игра. Берничә команда булып, алар уйныйлар инде сукырлар. Тагы мастер-класслар үткәрәчәкбез әле. Тифло средстволар буенча безнең специалистлар бар. Алар силләр ничек уңышлырак ясарга, ничек пешерергә, җөргә дигәндәй. Китапханәнең уку залында күңел җылысы концерты игелек билгесе астында дип аталган күргәзмә ярминкә уздырылды. Моннан тыш китапханәнең үзендә һәм аның филиалларында аудио китап тыңлаулардан тыш кызыклы әңгәмә, мәгълүмат сәгатьләре, остаханәләр, интеллектуаль уеннар, концертлар, махсус спектакльләр оештырыла. Үзләре килә алмаучы сәламәтлеге шикле кешеләр өчен хәтта интернет аша онлайн чаралар үткәрелә. Декабрь башында гына түгел, эшчәнлегебез ел буе дәвам итә, ди методик бүлек мөдире Гөлүсә Закирова. Без ел буе күрмәүчеләрнең шулай безнең китап укучыларыбызның инде мәнфәгатьләрен кайгыртабыз. Менә быел башка еллардан аермалы буларак күргәзмә ярминкә эшли, башка елларда ул булмыйдыр. Менә монда безнең Зәйдә яшәүче, күрмәүче, начар күрүче шагыйрәнең күргәзмәсе. Безнең эшчәнлек ул инвалидлар декадасы белән генә чикләнми, безнең гомумән ел буе бара торган эшчәнлегебез. Дөньяны ишетеп кенә кабул итүчеләр өчен китапханәдә эшләүчеләр барлык шартларны да тудырырга тырыша. Күңел җылысы концерты да шул кайгыртучанлыкның бер чагылышы. Бүгенге менә шулар, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.